Бу айтыбек. Бигрәк тә яшь буын вәкилләренең арада булуы сөендерә. Ничек кенә булмасын, киләчәк яшьләр кулында бит. Бүгенге кунагыбыз да өметле күренә. Әңгәмәдәшем музыкант, мультиинструменталист, шагыйрь, мөгаллим Ильяс Фәрхуллин. Хәерле көн, Ильяс, исәнмесез? Хәерле көн, исәнмесез. Сез шул хәтле киң кырлы шәхес, безнең хәтта тапшыру кысаларында сезне ачып та бетереп булмас кебек. Шулай да тырышып карыйк әле. Менә мультиинструменталист дисез, диме? Менә музыка булган мөхәббәт кайчан уянды, кайчан кызыксына башладыгыз музыка белән? Музыка белән үземне белгәннән бирле, шул ук 4-5 яшьтән бирле кызыксына башладым. Сәбәбе ни дигәндә, мин гади авыл малае, күрше фәләннәрнең, әби-бабайларның гармунда, төрле курайларда, башка уен кырыларында уйнаганнарын күреп үстем һәм шуны сеңдереп үстем дип уйлыйм. Шуннан мөхәббәт уянгандыр. Гаиләгез сезнең музыка белән беренче дә бәйле түгел бугай? Гаиләм сәнгать өлкәсе белән музыка белән бәйле түгел, әмма дә ләкин аңа да карамастан, әтием, әтинең әтисе, ягъни бабам гармунда уйныйлар. Димәк, барыбер дә каннан нәрсәдер күчкән. Нәрсәдер күчкәндер. Сез инде безнең Теләче якларыннан. Теләче районы Искежире авылыннан. Сезнең инде күп кырлы шушы музыка уен коралларында уйный белгәнегезне дәлил итеп, сез алып килгәнсез төрле музыка уен кораллары. Кайберәүләре таныш та кебек. Әйтегез әле, менә бу матур гармун түгел инде бу, име? Тальян гармун. Тальян гармун, әйе. Тальян гармунда хәзер берәр киюня бит. Әйдәгез. Менә бу Тальян гармуны сезнең якын дустыгыз дип әйтеп буламы? Тальян гармуны якын дустым дип әйтеп була, гомумән Тальянны гына түгел, башка уен коралларында мин үземнең айрылгысыз дусларыгыз, диме? Менә бу карагыз әле, бу ничектер нәселдән килгән шундый бер уен коралына ошап тора. Алай түгелме, ялгышамы? Нәселдән килгән, әмма дә ләкин минем нәселдән түгел, бу дус егетнең Тальяны, ул әмма дә ләкин әтисе, бабасы уйнаган, үзе музыка белән кызыксынмый, шуңа күрә миңа уйнарга бүләк иттеме сезгә? Бүләк итте түгел, уен коралы бит ул, уйнамасаң кибә, корый, шуңа күрә ул гел эштә булырга тиеш. Шул эштә булу форсаты белән уйнап торырга бирде. Музыка белемен сез безнең Казан клиентендә алдыгыз. Әйе, музыка белемен Казан музыка клиентендә белем алдым. Мөмкин булса мөгаллимнәрем дә әйтеп үтәсем килә. Рәхим итегез, әлбәттә, әйе. Рафаэль Мултинович, бик үземнең хәзерге музыкант буларак үсешемә, шәхес буларак үсешемә иң зур өлеш керткән кешеләрнең берсе. Һәм дә инде аңа кадәр Фидаис Халилин Зинатуллович. Һәм инде шунысы да кызыклы, үзегез дә менә шушы өлкәдә яшь буын вәкилләренә белем бирәсез бугай. Әйе, мин этнофольклор, ягъни фольклор уен кораллары буенча сабаклар, дәресләр бирәм. Безнең республикада гына түгел бугай бит әле. Безнең республикада гына түгел, әйе, минем онлайн мәктәбем бар. Шул уен кораллары буенча анда безнең Урта Азия илләре, шул да булса Кыргызстан, Казакстан, Үзбәкстан һәм шул исәптән Европа илләреннән беренче укучы бар, ул да булса Германиядән бар, Армениядән бар. Кызыксыну бар. Кызыксыну бар, Аллаһка шөкер. Һәм инде әйдәгез тагын бер музыка уен коралына күчик. Хәзер мөмкин булса Курай. Әйдәгез. Да уйнап күрсәтим. Курайның аермасын гына күрсәтеп үтәм. Безнең тимер курай һәм агач курайлар бар. Аңарашын үзегез ишетеп белерсез. Бик матур булды. Рәхмәт бик зур. Әлегрәк ничектер менә бу этномузыка, фольклор белән күбрәк инде өлкән буын вәкилләре кызыксына дип шулай фикер йөртсәк, бүгенге көндә менә без күрәбез, яшь коллективларда, яшь башкаручыларда фольклорга, этномузыкага, төрле менә бу уен коралларына игътибар юнәлтәләр. Ялгышамы, юкмы, ничек? Ялгышмыйсыз, чынында юнәлтәләр. Мин моны уйлавымча ул теге үзеңнең мирасыңа, үзеңнең чын барлыгыңа кайту дип уйлыйм.
Минем шуңа бәйлисем килә һәм минем фикер буенча ул чын барлыгына кайту, чөнки бит ул нәрсәдәндер килеп чыккан, ул югалып кына калган гасырлар дәвамында буыннан буынга күчкәндә әлеге материаллар, әлеге халкыбызның мирасы югалып калган дип әйтәсем килә. Һәр артист, һәр шәхес ничектер менә үзенең иҗатын танытырга, үзенең менә бу милләт иҗатын танытырга тырыша. Безнең дә шундый омтылышлар бар. Татар музыкасын ничектер менә дөнья күләм сәхнәгә чыгарырга бу турыда уйлаганыгыз юкмы? Әлбәттә, уйлаганым бар. Бу бер яктан яхшы, икенче яктан аны бөтен дөньяга чыгару өчен әз генә форматын үзгәртергә кирәк булачак дип уйлыйм. Һәм аның өстендә эшлиләр. Әмма дә ләкин форматын үзгәрткәндә безнең ул күпмедер аның асылы, нигезе югала. Менә бу минем фикер. Бөтен дөньяга чыгарганда бөтен дөнья форматында чыгарачаклар, бөтен дөнья форматында эшләячәкләр, һәм аның асылы, нигезе әзидә буса югалып кала. Менә бу минем яхшы да фикер, начар да фикер, кемнче кабул итә. Димәк, үзенчәлекләрен беренчедә саклап калып булмый. Үзенчәлекләрен саклап калып була, әмма дә ләкин ул барбер яраклашу булачак, минем уйлавымча. Үзенчәлек сакланган чакта да ул аны яраклаштырачак бөтен дөнья форматына. Һәм инде менә бу Тимер Корай дип әйттегезме? Әйе. Аха, уйнап карап буламы монда? Әйе, әлбәттә, тавышын Чагыштырып карарсың тавышлар, димме? Әйе. Миңа калса икесе дә матур яңгырый. Икесе дә матур, үзенчәлекле яңгырашлы һәрбер коралда. Әйе. Иҗади кеше илһам каян ала? Сез каян аласыз илһамны? Сез бит шигырьләр дә иҗат итәсез. Илһамны каян алам дигәндә миңа билгеле бер җавап юк дип уйлыйм. Әмма дә ләкин шул тормыштан, әйләнә-тирә мөхиттән, үзеңнән, үзеңнең эшеңнән нинди хис кичерешләр кичергәнеңнән нәрсә дә булса килеп чыга дип уйлыйм. Мин моны менә болай әйтә алмыйм. Мин илһамны шуннан гына алам дип әйтә алмыйм. Аллаһ Тәгалә ничектер бирә. Шигырьләрне ничек иҗат итә башладыгыз? Шигырьләрне иҗат итә башлавымның сәбәбе минем кичкенәдән килгән. Матур гына әйттереп әйткәндә, мин кичкенәдән заикаться итәм. Һәм миңа шундый киңәш бирделәр. Фикереңне сөйләп җиткерә алмыйсың икән, аны язмач рәвештә җиткерде. Мин башта язмач рәвештә күп яздым. Һәм ул минем язмач рәвеш шигъри формага керә башлады. Шуннан килгән сәләт дип тә әйтмим. Бу минем арыну чыганагы булып торды. Әйтәсе килгән фикеремне мин шигырьләр аша җиткерәм. Кызык. Димәк, сез үз истегездә эшли торган кеше, бер туктаусыз булып чыга инде, диме? Шулай дип кабул итикме соң? Шулай булсын инде, әйдәгез. Һәм инде тагын бер үзенчәлекле уен коралы, бу миңа бөтенләй дә таныш түгел. Таныштырып китсәгез. Әйе, бу саздан ясалган сыбызгы, саз сыбызгы дип атала, кызыл балчыктан ясалган инде аңлавыгызча. Бу безнең милли уен коралымы, ничек? Дөресен әйткәндә, мин әлеге уен коралларының берсен дә безнең милли уен коралына кертмим, чөнки алар бөтен дөньяда да, бөтен халыкта да бар. Таралган име. Исеме генә аерыла. Аңлашыла. Бөтен халык уен кораллары дисәк дөресрәк булыр. Бөтен халык уен кораллары, кызык. Монса да бик каты матур яңгырый бит, диме? Үз эшеңнең остасы булыр өчен һәрбер эшне миңа калса яратып башкара кирәк. Шул вакытта гына ниндидер нәтиҗәләргә ирешеп буладыр. Әйе, килешәм. Менә сезнең менә шушы чыгышыгыздан күренеп тора, сез чыннан да бик үз эшегезне, үз юнәлешләрегезне яратасыз. Килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Безгә биргән вакыт шулай тиз узып китте, сизми дә калдык, шулай бит. Көнегез матур үтсен дигән теләктә калып сезнең белән саубуллашабыз. Сау булыгыз, бик зур рәхмәт.